Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газет, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Авыл халкы арасында элегелектән бер буразна җир өчен ызгышу гадәти күренеш саналмаса да, очрап тора торган хәл иде. Хәзер инде ул бәхәсле бәрәңге бакчаларының күбесендә чүп-чар үсә, ләкин күршеләр арасындагы татулык барыбер шул элекке халәтендә. Хәл-әхвал белешми генә яшәү гадәти күренешкә әверелгән заманда ызгышырга сылтаулар да чыгып кына тора. Әнә Буар районының Түбән Наратбаш авылында су бүлешә башлаганнар. Шәһри Казан газетасы журналисты авылдагы күршелек мөнәсәбәтләренә төшенеп кайткан. Урамдагы кые суын бүлешү низагына юрисникта куйган куюын, кые кешенең үз җирендә урнашканда гына аның миллеке булып санала икән. Анысы шулайдыр, ләкин кешенең күңел тарлыгын закондагы матдәләр белән генә киңәйтеп булса икән ул. Газетадагы игътибарга лаек икенче язма Рабит Абый-Батулланың улы Байбулат белән Едәч истә фильмының төшерелү тарихы турында. Әтисе белән әнисен яшәртергә теләп тотынган эшнең нечкәлекләре турында Байбулат сөйләгәннәрдән һәм улы өчен борчылучы Рабит абый әйткәннәрдән соң татарның бу фильмын тизрәк карыйсы килә башлый. Андый көнгә ерак калмаган икән дә искәртик. 14 сентябрь көнне Татарстанның барлык кинотеатрларында үзебезнең төшерелгән Едәч истә фильмын прокатка чыгасы ди. Төп рольләрнең берсен Байбулатның әтисе, халык язучысы Рабит Абый-Батулла башкара. Аксакалыбызның безгә җиткере сүзе бар димәк. Көтәбез. Америка долларының бәясе күтәрелеп, сумның аска тәгәрәве нәрсәгә китерер? Ястык астындагы акчаларны банкка илтергәме, әллә шул кыйбатлы долларны сатып алыргамы? Атаным Татарстан газетасы халыкны да, бизнесны да борчыган әлеге һәм башка сорауларга җавап эзләгән. Атым юк урамда, кайгым юк буранда дип сөенерлек тә түгел икән шул. Бу үзгәреш җилләре ышанычка ялгап яшәүчеләрнең дә тормышына тәэсир итми калмаячак. Мондый очракта кайгырып утыруның файдасыз икәнен аңлап, ахыры хәерле булсын дип әйтәсе генә кала. Укытучылар җитми, алтын медальләр акланмый, төгәл фәннәрне сайлаучылар кими, акыллы башлар чит илгә китә. Газия исерек, гармун кайышы өзелгән, утынчы, балта үтми. Мәгърифәт проблемалары менә шундыйрак. Нишләргә дигән сорауга укытучыларга хезмәт хакын түләргә дигән җавап килеп баса. Мәгърифәттә хәлләргә газета хәбәрчесе укытучыларның август киңәшмәсеннән торып бәя биргән. Синбикәр журналының тышлыгындагы ханымны бик текәлеп карасагыз да таный алмассыз. Ул артистка да, җырчы да, башка бер популяр һөнәриясе дә түгел. Ләкин бетон әзерләүне ипи пешерүгә тиңләүче, җырмонга каршы бу ханым турындагы язманы бер сулышта укып чыгасың. Менә шундый инде ул зин татар хатыны. Нәрсәгә тотынса, шуны гел итә. Журналда шулай ук дөньяви проблемалар да урын алган. Шундыйларның берсе гаиләдәге балаларны ничек итеп туган жанлы, дус тату итеп үстерергә дигән сорауга җавап эзләгәне сак белән сык кебек дип атала. Барыбызга да бердәй кагыла торган, уйланырга мәҗбүр итә торган язма. Казан утлары журналы быел 80-нче яшен тутырган халык шагыйре Раул абый Файзуллинның шигырьләр тупламасы белән ачыла. Аларны укыганда шөкер, олы кешедән олысыз чыккан дип сөйләп куясың. Проза яратучылар исә Рафис Корбановның Артык кешеләр дигән романының дәвамын, Галимҗан Гыйльмановның Иблис кыйссасы исемле кыйссасын укып куанырлар. Укудан һәм фикер йөртүдән бизмичә кешелек сыйфатларыбызны ныгытып яшәргә язса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.